Hürmetli rayondaşlar, avuldaşlar, tuğanlarım, dostlarım. 8 yıllık prezidentimiz tarafından şuшы жерлікке район başlığı болып қайтырға тәқдим кіргәш, bir яқтан көңіліме борчу салынды. Чөнки туган якта эшләү әлбәттә җиңел түгел. Ләкин икенче якта зур куанычым барлыкка килде. Чөнки шушы җирлегемә хезмәт итеп, халкыма хезмәт итеп, туган җиремә хезмәт итеп алу әлбәттә зур нигъмәттер. Әле кайчандыр үзебез өчен генә хыял булган һәм инде уйлап йөргән эшләребез, әлхәмдүлиллаһ, бүген мөслимебездә инде гадәти күренешкә әйләнде. Әлбәттә, бу зур хезмәтнең нәтиҗәседер. Форсаттан файдаланып, мин зур рәхмәтемне җиткерәсем килә президентыбызга, дәүләт җитәкчелегенә. Чөнки шушы президент программа кысаларында без, Аллага шөкер, барлык тармакка кирип, аны үзгәртеп, аны бүген уңайлы тормыш мөмкинлекләрен тудырган объектларга әйләндердек. Зур рәхмәтемне җиткерәсем килә җитәкчеләргә. Чыннан да, сез мине ишетеп, үз җитәкләгән коллективларыгызны күтәреп, Аллага шөкер, без зур эшләр эшли алдык. Аерым рәхмәтемне җиткерәсем килә авыл җирлек башлыкларына. Чыннан да бүген авылларыбызны танырлык түгел. Әле кайчандыр кыш ташмый торган авылларыбызга бүген инде юллар салынды, биналар ремонтланылды, бүген инде парклар, скверлар эшләнелде. Шуңа күрә авылларыбыз бүген искиткеч матур. Һәм инде белгенлеккә килгән колхозларыбызда бүген зур инвесторларыбыз кирип, Аллага шөкер, бүген республика күләм икмәк үстерә торган районнан 10-лыгына без кирип, матур хезмәт эшлибез. Аерым рәхмәтемне җиткерәсем килә администрация командасына. Чыннан да, бер йодрык булып, без сезнең белән зур эшләр эшли алдык. Халыкны күтәрә алдык. Ишмаларны күтәрә алдык. Барыбызны күтәреп, гади халыкны күтәреп, Аллага шөкер, бик күп эшләр эшли алдык. Шуңа күрә бик зур рәхмәт әйтәсем килә үземнең урынбасарларыма, бүлек җитәкчеләренә һәм инде гади шушы бинабызда эшләүче һәрбер кешемә рәхмәтемне җиткерәсем килә. Аерым рәхмәтемне җиткерәсем килә дусларыма, туганнарыма, авыр вакытта алар мине ярдәм итеп, үзләренең киңәшләре белән, тәкъдимнәре белән, Аллага шөкер, эшләребезгә зур ярдәм иттеләр. Зур рәхмәтемне җиткерәсем килә халкыма. Әйе, мөслим халкы һәр вакытта тырыш булды, дөнья яратучы булды, үҗәт булды. Һәм миңа бу форсаттан инде, бу мөмкинлектән файдалануына кирәк иде. Һәм Аллага шөкер, сез мине ишеттегез. Ихлас күңелдән сезгә рәхмәтемне җиткерәсем килә. Без сезнең белән күп эшләр эшләдек. Халык җыелса, таулар күчерә. Чыннан да, без инде башка сыймаслык эшләр эшләдек сезнең белән. Һәм Аллага шөкер, безне бүген таныйлар. Безне бүген беләләр. Бу әлбәттә зур хезмәтнең җимешедер. Без сезнең белән үткәргән федераль сабантуйлар булсынмы, татар дөньясына үзебезне җиткерү булсынмы, укытучылар конференциясе булсынмы, нинди генә чара үткәрсәк тә, Аллага шөкер, бүген безне Татарстанда гына түгел, Рәсәй күләм беләләр, таныйлар. Һәм инде нәтиҗәсе буларак без Рәсәй күләм иң яхшы муниципаль практика яшәү өчен уңайлы булган җирлек исемлегенә кирдек. Һәм инде архитектура дөньясында алтын стандарт медален алып, әлбәттә үзебезнең эшләребезнең казанышының бер күренеше булды бу. Әлбәттә бу зур хәзинә һәм бу зур нигъмәттер. Һәм инде моның артында әлбәттә зур хезмәт торадыр. Җитәкче булгач, мин инде бүген төрле чакларым булгандыр. Шуңа күрә мин инде бүген сезнең каршында үземнең эшләү дәверендә хаталарым да булгандыр, кимчелекләрем дә булгандыр, таләпчелекләрем дә кай вакытта артык булгандыр. Ләкин дөнья булгач төрле булгандыр. Ләкин һәр көнем шушы җирлегемә хезмәт өчен, шушы җирлегемне уңайлы булсын өчен инде юнәлтелде. Шуңа күрә кемнедер күңеленә килгән булсам, авырлык китергән булсам, рәнҗеткән булсам, мин инде сездән кичерүне сорыйм. Кичерегез. Әлбәттә, һәрбер эшнең нәтиҗәсе, һәрбер эшнең хезмәте безнең инде шушы җирлекне уңайга үзгәртүгә юнәлтелә булды. Аллага шөкер, бүген мәгариф булсынмы, мәдәният булсынмы, яшьләр сәясәте булсынмы, төзекләндерү булсынмы, иминлек булсынмы, юллар су булсынмы, кайсы гына тармакны алсак та, Аллага шөкер, без бүген бик зур үзгәрешләр эшли алдык. Бик зур эшләр эшли алдык. Бүген аларның тышкы кыяфәте үзгәрде. Ләкин чыннан да, нәрсә генә булса да, безнең максатыбыз тышкы кыяфәт кенә түгел, ә эчке дөньябызны, рухи дөньябызны баету иде. Шуңа күрә Аллага шөкер, менә бүген мин инде мөрәҗәгатем, менә шушы эшләгән эшләребез безнең инде үсеп килгән балаларыбызның дөньясын, карашын һәм инде киләчәген башкачарак булдырсыннар иде. Аллага шөкер, җирлегебез бүген матур, җирлегебез бүген уңайлы. Шуңа күрә без инде күбрәк шушы рухи дөньябызны баетуда, милләтебезне ныгытуда, телебезне яратуда, динебез белән тормыш кылу, әлбәттә инде бу безнең зур бурычыбыздыр. Ясау
бір мәшәкать булса, чыннан да без бик күп ясадык, ләкин аны саклау икенче зуррак та мәшәкатьтер. Шуңа күрә мин инде бүген зур мөрәҗәгатем һәрбер мөслимләргә, һәрбер кешегә, җитәкчелеккә шушы саклаган эшләгән эшләребезне саклап, ныгытып, тагын да яшәр җиребезне уңайлы итәргә. Шуңа күрә бу минем сезгә әманәтем. Бүген мөслимне, матур мөслимебезне, матур авылларыбызны ничек без сезнең белән бергә эшләдек, киләчәктә дә тагын да уңайлы, тагын да матурак итеп эшләргә һәм уңайлы итеп яшәргә мөмкинлекләр тудырырга безнең инде зур максатыбыз булырга тиештер. Бүген мин зур рәхмәтемне җиткерәсем килә һәрбер мөслимләргә. Чыннан да без сезнең белән күп эшләр эшләдек. Шуңа күрә ихлас күңелдән мин һәрбер мөслимләргә, һәрбер җитәкчегә, һәрбер кешегә ихлас күңелдән рәхмәтемне җиткерәсем килә. Рәхмәтемне җиткерәсем килә туганнарыма, әтиемә, әниемә, көндәлек рәвештә мине эшкә җибәргән тормыш иптәшемә, балаларыма. Әлбәттә, һәрбер көн үзенең авырлыгын килсә дә, үзенең куанышы белән килде. Шуңа күрә, хөрмәтле райондашлар, бик зур рәхмәтемне җиткерәсем килә бергә эшләү өчен. Киләчәк тормышыбызда имин булсын иде. Сау сәламәт булыйк, имин булыйк. Киләчәктә дә шушы ватаныбызга, җирлегебезгә хезмәт итеп, бер-беребезне күрешеп, куанышып, барыбызга да яшәргә насыйп булсын. Рәхмәт бик зур.